Югары Ширеккүл авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә туган авылында бәхетле гомер кичерүче, кадерле киленебез, балаларыбызның яраткан апасы Роза Рәсүл кызы Каюмованы ихлас күңелдән гомер үренең якты бәйрәме 50 яшьлек алтын юбилей белән тәбрик итәбез. Безнең өчен һәрчак җан атып торган, ачык йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле, ярдәмчел булган киленебезгә кырыштай сәламәтлек, озын, парлы гомер телибез. Бәхет кошының кулыңнан ычкындырмый, ары табада балалар, якыннар хөрмәтен күреп, тирә-ягыңдагы кешеләргә үрнәк булып матур яшә. Якын кешебез 1969 елның 11 ноябрь көнне Югары Ширеккүл авылында Рәсүл һәм Сәнәдия гаиләсендә көтеп алынган 4нче бала төпчекләре булып дөньяга аваз сала. Төпчек булуына карамастан, бар эшкә дә уңган, тырыш, чырыш кыз булып үсеп җитә. Түбән Ширеккүл урта мәктәбен тәмамлап, югары уку йортына белем алырга юллана. Язмыш киленебезне безнең энекәшебез Фаил Зөфәр улы белән мәктәп елларында ук очраштыра. Дуслык белән башланган мөнәсәбәтләр чын мәхәббәткә әверелә. Киленебез энекәшебезне армия сафларына озатып, көтеп ала һәм 2 яшь йөрәк, 2 дә уйламый 1992 елда чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә учагын тергезеп җибәрә. Гаиләләрен түгәрәкләп, 3 балалары туа. Бүгенге көндә олы уллары Раил югары уку йортын тәмамлап, армия сафларыннан исән-сау әйләнеп кайтып, югары яркәйдәге капиталь төзелеш бүлегендә инженер-технадзор булып уңышлы эшләп йөри. Икенче уллары Шамил Казан шәһәренең югары уку йортының соңгы курс талибы. Төпчекләре бердән-бер кызлары Азалия Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәпнең 6нчы сыйныф укучысы. Туганнарыбызның балалары үзләренә охшап бик тырышлар, акыллар, бар эшкә дә уңганнар. Туганнарыбыз әткәй диңгезен битермичә зур итеп йорт салып чыктылар. Күп итеп мал-туарын, кош-кыртын асрап, бакчасында мулдан җиләк-җимешләрен үстереп, үй алларын гөл чәчкәләргә күмеп сакланырлык, күпләргә үрнәк булырлык матур итеп яшиләр, гөрләтеп дөнья көтәләр. Киленебез Розаның исеме җисеменә туры килә. Үзе чибәр, үзе акыллы, үзе бар эшкә дә уңган. Үзебезнең әнкәй кебек эчкерсез, олы йөрәкле, һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер торган кеше ул. Дөресен генә әйткәндә, килен кебек тә түгел, бөтен эш серләрем сыя торган кызым кебек бик якын, кадерле кеше ул безнең өчен. Кайчан барып керсәң дә, ачык йөз белән, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алып, яхшы киңәшләрен биреп озатып кала. Бик тәмле итеп аш-су хәзерләүче, уңган хуҗабикә, күңеле кебек матур гөл чәчкәләр үстерүче, тормышның кадерен, туганлыкның кадерен белеп гомер итүче, хөрмәтле киленебезгә, апабызга кырыштай сәламәтлек, гаилә иминлеге, энекәшебез Фаил Зөфәр улы белән пар күгәрченнәрдәй кебек сайрашып, шатлыклы, бәхетле мизгелләргә күмелеп кенә яшәүегезне телибез. Гомерең бәхетле, озын булсын, сөеклебез. Киләчәктә дә шулай шатлыкта да, авырлыклар килгәндә дә бергә булып, бердәм булып, матур яшәргә язсын. Гадел дә син, мәрхәмәтле дә, безгә синең белән бик рәхәт. Киленебез барысы өчен сиңа әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Үткән гомер әйдә үтеп торсын, бердәм типсен безнең йөрәкләр, тигез яшәү сиңа насыйп булсын, чын күңелдән безнең теләкләр. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен, бәхет чишмәсе тулып торсын, мәңге суы китмәсен. Ышыкланыр өчен давыллардан каеннарга кирәк имәннәр, бергә матур яшәү өчен туганнар терәк дигәннәр. Шатлыкта да, кайгыда да кеше
туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Иң изге теләкләр белән апаң Фәния, җизнең Рәфит һәм балалар Люзия, Денис, Ильшат, Алина, анаклар Риана, Эмир, Данил, Амелия. Хөрмәтле Роза Рәсүл кызы, 50 яшьлек алтын юбилейгыз котлы булсын. Якыннарыгыз, туганнарыгыз сезне киләчәктә дә тик сөендереп кенә торсын. Алар белән һәр чак бердәм булып, көчле булып, ныклы булып, матур яшәгез. Яраткан җырчыгыз Әнвәр Нургалиев тик сезнең өчен җырлый. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlə dirəsin Siyən yarın balaların Kirek sina dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlə dirəsin Birge günler yemeli bir tabında aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlə dirəsin durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlə dirəsin bəxtlərgə kilərlə dirəsin